Дуслык күпере. İlham Valiyev, Firdevs Galiyev, men Gullar Safarova ham bek ko'p artistlar bir necha minutdan biz Orenburgda Do'stlik ko'piri festivalini boshlab yuborishamiz. Ketdik. Selam. Biz bugün Orenburgda. Orenburg bizni shulay motor qarshi olar deb ishonib qolamiz. Qolgan shaharlarga qarata bizni bek yaxshi qabul etadi. Bizda yoz jetdi. Yoz munda shunday havo turishi do'stlar, unda Qozonda qor yog'di, munda endi Biz baxtli. Ura! Yo'qoli g'aybat qarshi olamni qarshi. Менә инде фестиваль ничәнче көн бара, 4-нчеме, 5-нчеме концерт. Бүгенгесе инде бигрәк тә шоугыр килеп бара, чөнки Оренбург тамашачысы менә әлегә кадәр бер каяда, бер шәһәрдә дә булмаган шундый зур алкышлар бүген тәкъдим итте артистларга. Ну, Оренбург һәр вакыттагы шәвинде. Менә бомба, шуның кадәрле рәхәт, тәмле тамашачы, шаккаткыч. Монда ашкынып чыгасың, зарыгып, сагынып чыгасың башларына. Чыксам, качан минем вакытым җитер икән дип чыгасың. Менә монда. Hürmetli dostlar, bugün iskitkiş atmosfera. Mene bizning zaldan xalq chiqib bara, no 5 minutlik menda o'rinlar yo'q edi. Absolyutni ham barisi da turib bosgan edilar. Biz birgalashib jirladik. Bir almani 5 ga bo'laylik degan jirni ham endi bizning tur olg'a taba bora. Bugun 5-kun. Ham ertaga barig'izni da sirli tamoqda kutamiz. Konsertimiz iskitkish motor. O'zimga даже ushiy. Bu bet Haydar tөгелбет bu. Дубайга келгәнең. Haydar тайды бит инде күптән кайтып. Хитер үзеңнән төшерә бу. Zeynep. Зөфәргә сәлам әйт. И теперь все на шпагат. Нет, а потом тебе идет мой кот. Вот флайтом каждая остановка таким образом у нас проходит весело, позитивно и спортивно. Selam dostlar, biz bugün Staritomак şaharında наконец-то Башкортстанга кайтып җиттек. Бүген дә тулызал алкыштар. Рәхмәт әйтәбез үзебезнең тамашачыларыбызга. Старитомак ул минем әтиемнең туган ягы, шуның өчен мин шулкадәр куанам, горурланам һәм дулкынланам. Әллә кайларда гына булмады, кайларда гына йөрмәсәк тә, мин шәхсән фақат үземә килгәндә барыбер сезне сагынам. Чөнки үземнең якташларым янында чыгыш ясау ул аеруча икеләтә җаваплылык. Шуңа күрә белмим ничек булыр инде хәзер мин җырлыйм. Уңышлар теләгез миңа. Һәм инде дуслык күпере белән бергә булыгыз. Шәһәрендә шаулап үтте безнең концерт. Гастрольләребезнең экваторына килеп җиттек. Бүген 6-нчы концерт. Дуслык күпере гөрләп бара, күперләр ныгый. Бик күңелле, искиткеч тамаша, искиткеч фестиваль. Инде һәрбер республика яшәгән халыктың һәм чит ерләрдә булган үзебезнең мөселман халыкларының теләкләре
Шул дуслык, ул һәркемгә лә кирәк. Монда Башкортстан белән Татарстанның дуслыгына түгел, җырчылар арасындагы мөнәсәбәт тә бик җылы, бик рәхәт. Бу үзенчә бер зур бәйрәм дип әйтәсе килә. Дуслык күпере фестивале мәңгелек булсын инде, ул чынлап та бик матур концерт. Яңа яшьләрне чыгарырга мөмкинлек бирде фестиваль. Бүген дә 1000 урынлык зал тулы, матур итеп гөрләп, кул чабып каршы алалар. Шыгрым заллар тутырып килүләре, аларның матур алкышлары бу проектның отышлы һәм кирәкле булуын ассызыклый һәм күрсәтә. Мин бик сөенәм бу проектта катнашуыма. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачы. Дуслар, бүген Стәрлетамак шәһәрендә концерт, фестиваль тәмам, без алга барабыз. Иртәгә безне Алла бирсә Уфа көтә. Көтәсезме безне? Без сезгә киләбез. Кадерле достар, башкалабыз филиале, Оклаңыз концерт бара, зал топ була. Яңадан яңа йырлар, яңа коллективлар үтәлә. Шәп концерт дуслык күпере дәвам итә. Мына Аллага шөкер, Уфаларга да килеп җиттек. Зур юллар үттек, бик күп заллар, тамашачылар, очрашулар, тулы заллар. Бүген төп шәһәрләрнең берсе дип әйтергә шу проектның, чөнки Уфа уртада тора. Һәм чынлап та шу проектның шушында булуы үзе зур вакыйга. Татар белән башкорт, башкорт белән татар бергә. Ходай Тәгалә безгә шундый дуслык, туганлык бүләк иткән. Халыкта бит әйтем бар, күперләр нык булсын дип. Ул бит тик мәгенә әйтелгән сүз түгел, әлбәттә. Күперләр нык булсын безнең арада. Бигрәк тә ул озын гомерле булсын. Менә шуның кадерен белеп, түкми чәчми, бер-беребезгә терәк булып, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезне зурлап, менә атларга да атларга. Шуңа күрә киләчәктә дә безнең аралар өзелмәсен, безнең араларыбыз суынмасын. Без бергә булганда, без көчле һәм без матур әлбәттә. Менә шу сәхнәләрдә халык алдында матур уртак моңыбыз, уртак җырыбыз белән яшәргә язсын. Бер йодрык булып яшәсәк, без әлбәттә гасырларга кадәр гасырлар үтеп, бергә шушылай бер-беребезне хөрмәт итеп саклап калырбыз дигән уй хисләр белән без бу көннәрдә. Мин рәхмәтлемен барлык коллегаларымга. Барысы да берничә буын җырчылар бер булып, бер сәхнә, бер автобус, бер гаилә булып матур итеп атлыйбыз. Менә сәхнә үзе бер тормыш. Сәхнәдәге матурлык, сәхнәдәге тәктәшлек, сәхнәдәге дуслык ана шул тормышта да дәвам итә. Яшәсен безнең җырларыбыз, моңларыбыз. Яшәсен дуслык күпере. Айдар, рәхмәт. Хәмдүнәпа, рәхмәт. Бүген без Башкортстан белән саубуллашабыз. Саубул Уфа, саубул Башкортстан, ә без Екатеринбургка килергә чыгабыз. Киттек! Туган ягыма кайттым, туган ягыма кайттым. Екатеринбургка бурай аша. Бурай аша китәбез. Чё снимаешь-то? Чё стоишь-то? Забирай давай, все, концерт закончился. Иди в Екатеринбург. Екатеринбург. Мы поехали в Екатеринбург.